Иртәнге 5-нче ярты тыптын башкала урамнарын яңгыратып Кремль янында туган тел җыры яңгырый. Казан Болгар арасын күркәм гадәт буенча шулай узырга әзерләнәләр. Люфтлар юкмы, тормозлар самый главный тотамы менә. Болгар радиосы алып баручысы Фаил Гыймадов вело йөрешкә тимер атын күптәннән әзерләп куйган. Олы юлга чыгуда куркытмый аны, чөнки велосипедта Башкаладан Уфага кадәр дә барганы бар. Безнең Болгар радиосының үзенә күрә ел сайын көтеп алган бер бәйрәме дияр идем мин. Һәм гомумән мин ел буе велосипедтан төшмим дияргә мөмкин. Мин генә түгел, минем хезмәттәшләрем дә кайберләре велосипед белән эшкә киләбез, велосипедта йөрибез. Яңа гасыр каналының башкарма директоры урынбасары Данил Гыйниятов бу йөрешкә инде 7-нче тапкыр кушылды. Ул елда финиш сызыгын беренчеләрдән булып уза. Бик хуплыйм менә радионың бу шундый ярышларын. Ул беренчедән ничектер менә коллективка бер иркенләп ял итәргә, табигатьнең матурлыгын күрергә тагын бер кат мөмкинлек бирә. Радио тыңлаучылар, радио алып баручылар белән, артистлар белән турыдан-туры авылларда очрашалар, әңгәмәләр коралар. Бу үзенә күрә зур бәйрәм. Болгар радиосының бу йөреше быел 8-нче тапкыр оештырыла. Аңа ел сайын ТНВ, Шаян ТВ каналлары белән татар эстрадасы артистлары да кушыла. Бу дуслык күпере аша алар милләттәшләребезне берләштерә. Велосипедта соңгы тапкыр бала чакта йөрдем. Үземнең Весна дигән велосипедымда, шуңа күрә менә бүген хотя бы дигәндәй Кремль янына кузгалып китә алырмын дип уйлыйм инде, өметләнәм. Беренче мәртәбә барганда мин 150 км үткән идем, ә инде бүген әлеге рекордны җиңермен дип уйлыйм. Традиция буенча катнашучылар Муса Җәлил һәйкәленә чәчәк тә салдылар. Ә алда тарихи мәркәзебезгә кадәр 200 чакрымлык юл. Сәламәт яшәү рәвешендә шулай ук тарихи урыннарыбызны онытмаска дигән фикерне алга сөрәбез. Менә бу инде Болгар шәһәренә бару юкка гына түгел. Без үзебез дә Болгар радиосы һәм инде шушы изге Болгар җирләре ул безнең дәүләтчелегебез барлыкка килгән урыннар. Шуңа күрә без инде ел сайын шушында сәфәр кылабыз. Хәзер без Болгар шәһәренең үзәк мәйданында һәм инде кичке 5 тулырга берничә генә минут вакыт калып бара. Шуңа күрә вело йөрештә катнашучыларны каршыларга бирдә инде барысы да әзер диярдек. Әле кайберәүләр артистларны каршыларга дип Болгарга керү юлында ук велосипедларда чыккан. Кабыз куябыз да, рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Кушылып җырлаган да булабыз шунда. Бу концертларда җырлыйлар матур итеп, шулар сөйлиләр. Мин Болгар радиосын сәгать 6-тан куям, тыңлыйм барысында. Артистлар бүген көн дәвамында Иске Рәҗәп, Никольская авылларында да тукталып тамашачыларына җырлы бүләкләрен ирештерде. Һәм инде хәзердә Болгардагы район мәдәният йорты каршында алар радио алып баручылары белән бергә зур концерт куя. Һәрбер авылга кергән шушы тамашачылар белән дә безне күптәннән күрәсе килгән, безне күптәннән каяндыр радиодан гына, телевизордан гына караган кешеләр белән безне очраштырдылар, Аллага шөкер, күрештерделәр. Велосипедта һәм нәкъ шушындый велопробег буларак килү бөтенләй башка төрле. Монда икенче төрле дусларча атмосфера, рәхәт атмосфера, күңелле атмосфера. Мәйданда күрүебезчә, халык рәхәтләнеп күңел ача һәм инде радио алып баручылары, артистлар аларга бай җырлы, биюле программа әзерләгән. Һәм инде көчне дә, иҗатка дәртне дә алар нәкъ менә шундый очрашулардан ала икән. Рүзәл Шарипов, Ләйсән Саитова, Сирина Васильева, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.